Сәлам, минем исемем Фәридә, һәм бүген без сезнең белән аэропортка багышланган 3нче видеобызны дәвам итәрбез. Рәхим итеп тыңлагыз. Самолетта башка илгә барып җиткәч, сезгә иммиграцион пунктны яисә таможняны үтәргә кирәк булачак. Инглизчә ул customs дип тәрҗемә ителә. Һәм иммиграция хезмәткәре, immigration officer, сезгә сораулар бирә башлый. Мәсәлән, passport and customs form, please. Яисә, passport and arrival card, please. Ягъни паспортыгызны һәм таможня формасын күрсәтегез. Дөресен генә әйткәндә, әлеге сораулар төрлечә яңгырарга мөмкин. Әмма мин сезгә иң еш кулланыла торган вариантын бирергә тырышырмын. Паспортны биргәндә, here you go, here you are, here it is дип әйтсәгез була. Ул сүз тезмәләр менә, мә дигән мәгънәне аңлата. Кайсы бер илдә таможняны үткәндә сезгә камерага карарга кушарлар. Ул вакытта сезгә шулай дип әйтергә мөмкиннәр. Please turn to the camera. Please place your thumb on the fingerprint reader дигәндә сезнең бармак изен тикшерәләр. Thumb ул бармак, fingerprint reader бармакны урнаштыра торган махсус җиһаз. Аннары сезгә берничә сорау бирәләр һәм ул сорауларга җавап конкрет һәм мөмкин кадәр кыска булырга тиеш. Мәсәлән, what is the purpose of your visit? Бу илгә килүегезнең максаты нинди? Сез үз чиратыгызда шулай җавап кайтарырга мөмкинсез. Мәсәлән, visiting family, гаиләмә кунакка килдем. Яисә visiting friends, дусларыма кунакка. Business or tourism, бизнес яисә туризм буенча килдем. Киләсе бирелә торган сораулар, мәсәлән, what is your profession? What is your job? Кем булып эшлисез? Уңышлы гына бөтен сорауларга да җавап биргәч, багажларны ала торган җиргә барасыз. Инглизчә ул baggage carousel дип атала. Анда сезнең сумка һәм багажларыгыз чыгачак. Аларны алып, ил эченә дә керергә мөмкинсез. Шуның белән, дуслар, дәрес тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Сау булыгыз.